Her yıl halkımızga süyüklü Tokayыбыз bilen beyli beyram alıp kile. Bu gün şın milli tüygülar uyata, көңелләрне кузгата, телебез, милләтебез, туган җиребез, газиз кешеләребез турында уйлата. Yazgı yağmur tamşısı, bir başka tamşıdan sürük. Ele bölmüşü sürük, ele şayarım koyuyoruz. İyi sebepler gibi biz bir yıl köpten çıkıp, bu terazaya kilip devirleriz, şöp taşıp. Мен Бәләкәй шахтаның Габдулла Тукайның әсәрләрен укып үстем, ятладым, чыгыш ясадым. Үсә барган сайын аның шигырьләрен күбрәк аңлыйм, шуңа күрә бик нык яратам. Туган тел көне Мөслимдә зур бәйрәм төсен алып, ел сайын ачык һавада Тукай скверында оештырыла. Җирлегебездә яшәп иҗат итүче әдипләр быелгы бәйрәмнең дә кадерле кунаклары булды. Ни өчен без туган тел көне белән Тукай көнен берләштерәбез? Чөнки ул безгә саф, матур әдәби телне калдырып китте. Һәр кемгә аңлаешлы, һәр кемнең күңелендә кайнаган моңнарны biz Tукай аша беләбез. Шигырь тантанасында әдәбият сәнгать сөюче райондашларыбызның быел тагын да күбрәк булуы сөендерде. Шуннан да büyük. Biz onun şiirlerinde, onun turmuş yolunda terbiyelenip üstek. Менә onun her bir yazgan şiiri balalar күңеленә дә, уллар күңеленә дә кирип кала торган. Мәктәп укучылары Габдулла Тукайның һәм якташ шагыйрьләребезнең шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләделәр. Җырлар, милли биюләрне, курайчылар, барабанчылар чыгышын, театральләштерелгән күренешләрне тамашачыларыбыз алкышларга күмде. Тукай бәйрәмен без ел сайын матур итеп мәктәпләрдә, балалар бакчаларында һәм гомумән бөтен республикабызда уздырабыз. Ни өчен уздырабыз дигән сорауга, чөнки Тукай шигырьләре белән шагыйрьләребезнең шигырьләре белән тәрбияләнгән балалар, алар үз туган телләрен онытмаслар, яратырлар һәм әлбәттә үз туган телендә сөйләшүләр дигән өметтә калабыз. Бүген инде иртәдән мәктәбебездә Габдулла Тукай шигырьләренә язылган җырлар яңгырады. Һәм инде бүгенге тантаналы чарага без укучыларны алып килдек. Һәр кемнең йөзендә елмаю. Бу язны инде мен Тукайлы яз дип атар идем. Туган җиребезне, туган телебезне, халкыбызны, илебезне Тукайыбыз кебек яратырга чакырды район башлыгы Альберт Хуҗин үзенең чыгышында. Милләтебезнең иң матур гүнәге ул Габдулла Тукайдыр дип. Безнең Тукайыбыз сыман, үзебезнең туган җиребезне яратырга кирәк, туган телебезне яратырга иде. Бөтен туган халкыбызны, илебезне, районыбызны, райондашларыбызны, бер-беребезне татар халкының исемен без татар дип горур итеп күтәреп, Габдулла Тукайның исеменә тап төшермәскә. Һәр заманда актуаль булырлык шигырьләр калдырган Габдулла Тукай. Аның иҗаты бик озак еллар туган телебез сагында торыр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.